حملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. بسم الله الرحمن الرحيم. والتين والزيتون وطور سينين وهذا البلد الأمين لقد خلقنا الإنسان في أحسن تقويم ثم رددناه أسفل سافلين إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات فلهم أجر غير ممنون فمن يكذبك بعد بالدين أليس الله بأحكم الحاكمين. Ульганы biz bilmedik de kubik indi de bilmeyinç kaldık. Şu arada şu haber bizge işitilge şimdi de biz как-то bik трогательно bizge zat magaş kişini biz onu iske çürüge uğrak как zat magaş şimdi de. Ну меня хадр представьте меня, ол келер емында зур сумкасы белән в очках безне утыртыр 100 тапкыр безне утыртып баш катырып фотокарточка төшерер безне дә. Менә сез просто уйлагыз, менә ничә сәгать ул төшергән җылга да. Менә мин аның белән бер 6 ел таныш, ну бер булай дуслар без 5 кенә ел, да? 5 кенә ел. Менә значит, шуңар инде без когда при жизни инде кеше исән булганда аны как-то, наверное, ценить надо людей, да, менә взрослых людей инде менә ул бездә крида. Ну без нәрсә инде единственное теге утешение татарча ничек теге как-то без последствий много общались, дружили, чем могли, помогали. Он нам помогал. Шунды безнең обоюдно бик яхшы аралаш инде, да. Ну менә ул бүтән концертларга, сабан туйларга, ниләргә 6-7 сәгать. Менә аның отснятый материал в татарском мире мин андый кешене бүтән белмим, да. Менә меңнәгән сәгатьләр, меңнәгән ни ясаган ул, да, вот. Ул бит он истәлек бит ул. Аны меңнәгән кеше ничә караган, да. Менә аның видео архивы бар инде, да. Менә без аны тоже аннан соң обсудим. Значит, обсудим видеоархив. Аның, конечно, столько концертов, столько бер нинди, менә безнең бит бар татар телевидениелар, да. Менә аның белән аларны чагыштырып булмай. Аның, значит, чүрәле инде төшергән бик күп җирдә инде. Сабан туда сее бер җылны. Барбер төшереп җыри ул инде как-то, да. Монда ул киләдер шул сумкасын зак иттереп, мәшәкать итеп, безгә какой-то алма бакчадан алып киләдер ул менә кызларга күчтәнәш какой-то кишер, нидәдер инде ул. Аның кайфы яхшы, бик позитивный кеше бит инде ул, да. Аның менә теге бүтән кешегә шундый расположенный инде, бүтән кешегә ярдәм итә торган инде. Аның теге возможностьлары ул бит скромныйрак кеше инде, да. Менә без аларның аның камераларын Кремльгә кертеп нитеп инде. Ну менә әйтәм бит инде, менә урысча әйткәнчә инде герой при жизни ул. Монда инде менә татар милләткә, татар милли кешеләргә бу бик зур потеря. И зур үрнәк инде. Теге татарча бескорыстный, риясыз диләр инде, да. Риясыз шундый ул теге бер катлы риясыз инде шундый особенный кеше, наверное, можно әйтергә, да. Как-то аерылып тора торган бер кеше иде ул үзенчә. Мин гел уйлагайным аңар где-то минем ровесник дип, да. Оказывается, видите, ул 54 елны булган инде, да. Без менә обязательно Диаратка бергәләп җыелып барып кайтайык инде, да. Аннан соң берәр киноның турында, наверное, төшерергә инде. Хәзер без безнең кино төшерәбез кинооператор турында, так что инде, да. Менә безнең зур күп киноларны ул безгә бирде, да, тоже менә инде. Без аны үз безнең сайтларга куйдык инде, да. Поэтому да, менә сез киноларны караганда, үзегезне шунда 5 ел элек, 3 ел элек менә карагыз аның кинолары, менә шулай аңар истәлек ни инде ул. Вот койбер операторлар үзен төшерергә ярата инде. Ул үзен бешкажан төшермәде инде. Аның коллективный фотографиялары ниләре инде менә милли кеше ул, национальный кеше, татар кеше, значит, шуңар инде без бүген менә по-мусульмански инде менә хәзрәтне уважаемый бик чакырып инде, дуга кылып инде, шунда искә алып, может быть, теге һәрбергез
bir azrak söz aytsanız biz bugün тоже кино ясарбыз инде менә значит хатынна беребез инде дә менә шундый бүген кичнең сәбәбе инде шул менә безнең шундый кайгы хәсрәт инде бер карасаң инде барыбер урыннары җмакта булсын туфраклары җиңел булсын инде теге дөньялар инде менә анысын инде хәзрәт үзе сөйләр аннан соң менә шуңар һәр сүзне хәзрәткә бирәбез дә. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Минем исемем Ринат, Нидилса сырауларыз булса, сыңрак берсек сырарсыз, біз бүгін жыйылдык мәрхүмнарыбызны искә алырга. Шуңа күрә bir dua белән башлап җибәрәбез мәҗлисебезне. Илаһи амин. Аллаһумма анзилна мунзилан мубаракан ва анта хайрул мунзилин. Я Раббым, ошбу вакытларны, ошбу урыннарны, ошбу мәҗлисләрне хайрлы кылса идең. Ниyatlәребезне туры кылып, ошбу мәҗлисләрне, ошбу мәҗлистә кыла торган әмәлләрне, барсында гыйбадәттән сиңа яраклы эшләрдән кабул итеп, савапларга ирештерә торган эшләрдән кабул кылса идең. Я Раббы, насырыбыз мәрхүмнәрнең рухларын шат итсә идең. Ул да булса Шамил Гамбәр улының рухына шул мәҗлиснең савапларын, Кур'ан укыда булган аҗр ва савапларын һәм синең рәхмәтең белән кылса идең. Би рәхмәткә я архамар рахимин. Амин. Vakitовны мин беләм 1997 елдан бирле Пролетарскийда татар мәктәбе башланып китә иде, Лемапа җитәкчелегендә без подвалда укый идек, ланнарны җыштыра идек, идәннәрне җуа идек, идәннәрне сиберә идек. И Шамил әфәнде ул вакытта йөрергә тотынды. Һәр ялан мәктәпне бәрмәде, тырышлыгын күрсәтте. И, наверное, bir 15 ел булган мизгилләрне ул зафиксировал. Вот ул әлеге заман белән киләчәкнең тегеннән күперен эшләп калдырды үзенсә. Бик тыйнак иде, ярлырак малай иде, мактанчык тегел иде, борын күтәрми иде. Һәр ялан скромный иде, халык өчен тырыша иде. Мискиннең бит теге акчасы бармы, теге бармы дигән шикелле йөгереп килә иде телешкасы белән. Вот шундый кешеләр күбрәк булса иде, безнең татарлыгыбыз, теге туган телебез ябыгаймас иде. Вот. И ул бик тәртипле малай иде, тәртипле малай иде. Потому что эр кеше бит тәртиптән башлана. Тәртип булса, тәртиптән башлана, тәртиптән бетә. Тәртип булса, гаиләң дә була, ланнарың да була, нукларың да, забор да алмый, ата-анаңны да истә тотасың, аның кабер заборлары да кыйшаймый. Тыйнаклык кирәк, тәртип кирәк, тәртип. Вот абый бер авлатты бит, имештер гынахлы кеше гынахсыз булса, ул гынахсыз була, аның тәртибе булса, тәртибе кыт катын кызда, кыт ер кешедә. Тәртип булса, biz киләчәккә күперне эшләрбез. Вот. Рәхмәт үзегезгә җыелган өчен, вот. Ешрак җыелган, но не по таким поводам, а чтоб бердәмлегебез арта барсын, потому что в этом отношении мы должны брать пример яһудлардан, пример алырга тиеш. Еврейлардан, потому что син аның белән 10 ел эшлисең, 10 ел хезмәт кыласың. Ул сине мактый, син такой-сикой брат, но никогда своих кастовых секретов не выдаст. А безнең татарларда гынахлык бар. Берәмне салабыз да, чем-то недовольны, лыкыр обсуждаем. Ул ала икән, бу була икән, теге сабан той уздырган икән, үзенә миллион акча эшләгән икән. Син дә сабан той уздыр. 2 миллион үзенә калсын, но чүпчәре да калмасын. Бәйрәм дә булсын. Теге хөкүмәт тә сиңа это самый замечательный эшләмәсен. Син дә бай бул, но тырыш бул, тыйнак бул. Әзрәк йыкла. Әзрәк сүлә, итәсең, берсәк агарак бул. Шунда син можешь кешене сүләргә и сабантойлар уздырырга. Бик такой активный, бик позитивный кеше иде. Ярдәмче кеше иде. Удивительный. Больше того, меня постоянно врачка йөртә иде. Үзенеке врачка реаниматолога йөртә иде. Алхамдулилlah, такой кеше просто удивительный. Һәр көнне звонит иде. Шәмкәт, син аны таблеткалардан эчәсеңме? Массаж шлисеңме? Да. Һәр көнне, алла. Вот. Бу шундый правда кешедә бер кайгы калды. Ул малае үләнмәгән. Сөйләм görеп. Әйтә. Кызны тап кызны. Вот. Китте үләнмәгән малай. Калды. Бер малай калды, да. Бер малай.
Ну, Хайратям, егерме только съешь. Да, шла. Да. Малай Коган. Да, высшем образовании. Вот. Аллах. Конечно, такого кише, мне программа, доктор, знаешь, он такой коммуникативный. И, знаешь, мы как-то вот, мы районда турабыз. И вот Ялан көрәйдім рынкада. Bütün halk рынканы біледі, білесің? Her kişiге все время салям айтады. Да, бек açıklı kişi, да. Әрбір кішіге звонтайды, мен ада звонтайды. Да. Өзі звонтайды, бір şey. 17 yılda Savan Toyu'na geldik, Damadia'da bana. Yazdıra geldi. Vafya'na, Flora'na, İlker Şirinler'le. Ana bir снимай Материалları. И вот вот Мемуна пана постоянно узгалайды, постоянно, вот как по шефству можно делать. Менә бүгенге бу мәҗлисне оештырган, бу тәмле ашларны безгә тәкъдим иткән барлык кешеләргә дә сезнең исемнән һәм үземнең исемнән чын рәхмәтемне белдерәсем килә. Рахмет. Бай булыгыз, сәламәт булыгыз, һәр вакыт кисәләрегез тулы булсын. Хәзерге сез заманда кисәләр тулы булса, синнән дә бәхетле кеше юк дип әйтер идем мин. Акыл өйрәтүчеләр соңгы елларда бик күп булып китте. Üretsinler, akıl bik kiregeydir. Ama lakin akıldan başka bizim dilimiz vardı. Mine şu tilge kağılışlı bir neçe şiirini sizge takdimine edip gidelim. Yani mi? Benim eytesi sözlerim şul bulur deyip oynayayım. Ani gibi gaziz kurup, doğan ildip don atın. Yaşıgeli dünyasında Tatar dilin yaradı. Biz yaşaybız. Kazanlardan şitte. Yazmış bizni şulay taratkan. Kaydağına yaşasak da Xuday bizni Tatar kişisi etip yaratkan. Dilinin eşisi bula, dilinin tüşüsü bula. Eşisin de tüşüsün de Tatar kişisi bula. Eşi dil hak ağayda, tüşü dil yolağayda. Tüşü dil bir kirek bula delinke yolağanda. İşlegenin kulunda, sülegenin dilinde. Dilinin sırrın bilim deysen, hikmet dilinin kübünde. İli yok'nın dili yok, dili yok'nın mumu yok. Dilin songa sonamagan, dilsizden de dili yok. Видел, что там кто-то переживает, особенно когда молодой исполнитель, он говорил, что ну, Бадамшин, ну что ты, расслабься. Ой, хорошо, мы же все тут, он всегда поддерживал. И все, конечно, поняли, как мы все фотографировались в конце, после концерта, да? Все собирались, и он всегда нам дружно какие-то комментарии давал. Ну, поверните сюда, улыбнитесь, ну что, вспомните что-то хорошее. Да, он всегда с юмором. Да, и мне хотелось бы, чтобы Урана Жанет Таблсон, Амин Шулай Булсан, и хотелось прочитать стихотворение Евгения Евтушенко. Людей неинтересных в мире нет, их судьбы, как истории планет. У каждой все особое свое, и нет планет, похожих на нее. А если кто-то незаметно жил и с этой незаметностью дружил, он интересен был среди людей самой неинтересностью своей. У каждого свой тайный личный мир. Есть в мире этом самый лучший миг. Есть в этом мире самый страшный час. Но это все неведомо для нас. И если умирает человек, с ним умирает первый его снег, и первый поцелуй, и первый бой. Все это забирает он с собой. Да, остаются книги, и мосты, и машины, и художников холсты. Да, многому остаться суждено, но что-то ведь уходит все равно. Таков закон безжалостной игры. Не люди умирают, а миры. Людей мы помним, грешных и смешных. А что мы знаем в сущности о них? Что знаем мы про братьев, про друзей? Что знаем о единственной своей? И про отца родного своего мы знаем все, не знаем ничего. Уходят люди, их не возвратить, их тайные миры не возвратить. И каждый раз мне хочется опять от этой невозвратности кричать.
Рахмет. Bir kimlik ne buldu? Bizde çay içtik. O da onların Leninigrad'dan bir kız gelgen idi. O kızga indi biz Şemi bilen yer taptık. Yer taptık, şulay barda oturduk, içtik, indi çay içtik, sileştik. İkinci günde şaltıratmay. Neyse buldu gelmedi. Dağın şaltıratmay. Bir içkin üttüğünde. Alayda yok, bulayda yok, neyse buldu. Tavuşta bulmadı, yakşı oturduk, yakşı sileştik. Yüzlerini yaşaltıratam. Ben telefonlarını bilem. Bir kimde ne отвечает. Karşı aytıcı bulmadı. Birer tağın birer gün üttü. Onlar metem bulaydıra gerek. İrtük meninde, тоже. Мне metem altılardık. Şu an Zidide'yin de обязательно позвонить. Metem min de begin tutarını verersin. Zidide ettim. Baştan almadılar, onlar ne? Malaya aldı. Malaya, malayı indi neydi? Metem nerse buldu. Biz indi anladı похоронили. Похоронили, Metem, как похоронили? 16'sında. Да. Kaç ekene oldu? 16'sında. Sentyabr'da, oktyabr. Yok, Октябрьда. Октябрь. Мен анарында кимге позвонить? Хасан әге, метем Хасан әге. Шәмил битилген. Biz indi ne işlerge de bilmiyoruz indi. Eytem bitmine biz indi. Koyan, nitnerse buldu. Şulanları Hasan әге, метем koyarga позвонили indi. Şunan indi anlar atpittiler indi. Bitti tavuş, hazır звонить etmiyor indi. Друга нет. Друга нет. Mende bir tane telefonu var idi. Şaltıratan mı? Bana sonunda taptar inanmışmak gerekeydi. Son 28 Oktyabr'da konsertka. Alıpsı yok kimde. Nasıl hiç müzeste işittim. Neden belki kadını alıp süreşir ve sıraşırga. Onda trubkanı almadı. İyi telefonum, bilmem anan. И вдруг она шла вот, Миля задерживаюсь, она не дерсюзи, атылмады. И yok oldu. Да. И все, yok. 14'ünde, 16'sında, 16-го похоронили на Даниловском. Да, анда әнесе де. Müslüman yanında kabullerinde. Ну, конечно. Анниневский, да? Даниловском. Анда әнесе де, все там учить. Қырық кетсесі бұлар 24'інде. Қатым оздырыдыз. Meni yaşlılar, men söylerimi sizge tabi, nesne bolganını. Ne oluşlar? Hayır bizge tolayım informasyon kimde, kaşı kim bilgenen, kaşı kimde kimgenen, kaya kimgenen dedik bilmiyoruz. 14'ında var, şeyde ertu, послезавтрака, 16'sında gündüler. Onun da toz günü, da mı? 24'te, значит, 40 gecesi 24 числоda. Hazır ana halde bizden bilen bundan Sizge barızgıda bir zor rahmet ettiler signalsi. Ruslan, Улының да, бүгін аның бик серьезный экзаменлары. Мен баралар, мен с удовольствием барып келген болар едім, менің ішім қойырақ. И мен айттым, да, мен доложу, что все действительно можешь беспокоиться. Она или как-нибудь так, может быть, в зале Сабулай встретимся, да? Аллах уж. Яхатны тоже бик зор рахмет айтты. Аллах Тәала кабул етсін бұл біздің күнімізді. Очень с благодарностью ко всем. Gelmedi işte. Rüstem Fayduçka da rahmet. Mevlid ayı, Muhammed Resulullah'ın tuğan günleri. Diğer günlerde ozdurulu oldu. Sizge de Hasan Efendim rahmet. Şu fotoğrafировать, videolar снимать, bik ağır iş. Ağır, bik көп уақытын ала тұрған оқса, материальный яқтан да, физический яқтан да, аңа самопожертвованияға керек. Шаны шекелді кішілер қазір біздің орада жоқ. Біз аны қазір жоқсынабыз, андай қазір жоқ. Мен де олай бұлдыра алмын. Аңар біздің айтады, Шамил сенің семьяңды шек, сеңа шуны қазір іш керек, бушқа еребет олайды. Әйбірлері біліп, аппаратураларын ташып тігінде, ауыртқан аяқлары біліп, келе тұрған ер. Соңғы уақытта мені көрдім, өлер алдына иткен өлік. Мен ол маңа шалдырады, Шамил, сен қойда. Мен айтам, мен БДНХ-да выставка снимаю, золотой осень. Сен де сүт берелер ме? Берелер ме айтам сүт. Кел сүт. Күттім, бір ұзақ. Бәке келмейтін әлі, мүкәға бұсына пастылайды. Андары келді, андары мен қойдым, барады, қоршын сұрады.
Şamil nelerini algan, savutlарын algan. Sütke mayta ayt mindən sena biriler süt anda. Anda süt bundan indi savulat. Şundan soň diýanlar bir iki gün ötdi, şolturadan diýanlar almýar telefonu goýa keýdi, goýa işledi. Şundan işitdim, mana Gülsinem meňe jibergen ýeri habar. Şundan soň gaýarga şolturatyp, gaýar aşa aýtyp bildim. Bir näse bilmeden işlep habary, ul adysny şolturatgan saýy bu wagtda aladyr telefondan. Her wagtda любой närsege, närsegine ýok. Bütün näse hazır aşy şeýtebиz indi biz. Bütün närseni bilip turaldan, bütün мероприятиялар bolajak Tatarnyňda. Bütün kişi habar etip çyga, bütün sünede. Bütün kursi hazır bir näse bilmeýär. Şamil ýok. Mine hazırgina bilebiz anyň ýoklagan. Hazır o hwat aýdyp bizge şunu kadar. Ol indi birer технический нелер, фотографиялар, нелер, аппаратура турында birer söz etsen, indi seni силой консультирует анда. Bütün технический параметрлар мына али сен алдыңмы? Алдыңмы? Айтам, şunu камералар айтсам, мына şunu алады. Onu seni indi şaltıra. Bir gine azgina kişiden birer проблемасын işitse, ol seni обязательно seni повторит. Повторит обязательно. Yarar orada vaqta bolsun, qadrı keң bolsun. Башкорт мәдәни үзәген асу буенча 5 ел ярым эш алып барабыз. Актирмә, фольклор төркеме. Онда күбенсе хатын-кызлар тупланган. Менә без шунда гына килеп күрәбез, ирләрдә бит ирләрдә күргәнебез юк. Безнең арала бер ике генә музыкант тигеп йөри. Әгәр үзем турында һөйләйм, аңлатам да шуннан күрсәтмәм шанса. Мин үдем Мәскәүдә 16 ел 11 yıl men Tatar мәктәбендә укыттым, рәсем дәресе буенча һәм әлбиттә Сәртәмакта эшләп, классикта эшләп килдем. Менің үдем художник булган да, һөнәрем буенча менің режиссер бар. Профессия. Призвание дигән. Һәм оештыручы һәләте бар. Һәм шул татар мәдәни үдәгенә йөреп, күзем кызып, башкортлар булмаганга күрә, үдәгәдән полпредствога беренче тапкыр барып, Азат Маратович Гафуров яшәгән вакытта безгә бүлмә бирегез, бергә оешырга кирәк, башкортларны туплайык, безнең бик матур ялларыбыз, музыкантларыбыз бунда бар кешеләр күп дип. Әмма безгә 5 ел элек кенә бирделәр, барып алдык. Ул вакытта Артур Альбертович Шайнуров эшләйне. Һәм без бер бәләкәй генә бүлмәлә шөгыльләнә башладык һәм әлегә тиклем мына без 5 ел ярым эшләйбез. Халыкара кимәлгә күтәрелдек, безнең ансамбль, фольклор ансамбле, матур гына талантлы йырчылар бар. Әмма безгә бернинди ярдәм юк, дөресен әйтеп һөйләйм. Без үзебезнең аксага эшләп киләбез. Киемдәрдә үзебез тегәбез. Бик әүдем күп эш алып барабыз. Ул яктан мен уже мәктәп горурланып әйтә алам. Чөнки ошо 5 ел ярым эчендә без 8 клип эшләп калдык. Телевидение күрсәтәләр Башкортстанда. Һәм үкенечкә каршы безнең башкортлардан бөтенләй ярдәм юк. Полпредстволар хатлар язып, требовать итеп, шул бүлмәнә сыкматка тырышабыз, бер бүлмәнә, бәләкәй бүлмәнә. Шуны әйтмәкче булам, мен әлбиттә, мен тура һүзле, күп кеше мине аңламай, минең дошманнарым бик күп, әйткәс, тәнкыйтьләп әйтәм. Билләмәгәр, минең ике кызым, икеһе татар мәктәбен бетерделәр. Мин бик зур рәхмәтлемен Лима Исхаковнага. Бәләкәй кызым минең алтын медаль менән бетерде татар мәктәбен. Шуны әйтмәкче булам, мин әле кайда йөрәһәм дә, кайда гына сыгыш яһам да, мин иң беренче татар халкына рәхмәт әйтәм. Чөнки Мәскәүдә татарлардан да күп ярдәм иткән кеше юк безгә. Менә Рөстәм Фәйзов шикәмәт рәхмәт әйтәм. Үзе шәбәкә. Шул һәм төрле яклап ярдәм күбенсә шул ошонда киләбез, бергәләп сараларда үткәрәбез. Бер 3-4 ел элек кайдандыр, нисектер шул Шамил миңа яза башлана. Кешеләр арасында мен кайнап йөргәс, бөтен оештыру эшен үзем генә алып баргас, бөтенләй
бүтәһендә хәтергә алып булмай, Шамил миңа почтага яза башлады. Почтага безнең видеоларны ебәрә башлады. Шулай таныштык белән. Кайсан исеп безне төшергән мин хәтерләмәйм дә. Думасы Дулаева без беренче тапкыр сыгыш ягына катнаштык. Шуларда алып ебәрә ине ул. Һаван туйда төшкәннәрдә ебәрә башлады ул. Шуннан 3 ел ярым тирәһе ул ныклап безнең сараларга килеп, сакырмайынса үзе килеп, шул ящигын һөйрәп китереп куеп, капортага торып, бүтәһендә утыртып, командалар итеп, нисек снимайтергә икән, безгә алдарак мен тәүдә аңламай торган, ул бындан команда итә, ахыра безгә кайбердә камасылай да торган ул. Шуннан һәр бер сарага килеп эшләп китә бинде. Безнең үдебезнең акса булмагыз, без сакыра алмайбыз түләп. Без үдебез энтузиаст булгас, шуңа без аңланык уның үдендә шундый безнең мак кеше икәнен. Я ишеткәндер, я кемдер әйткәндер. Бер тапкыр гына без аңа йыелышы 1000 акса бирдек, ниндәйдер концертта снимать итә, безнең 1000 акса бирдек. Күбенсә ул әйтә торгайны. Ебәрәләр видеоны почтага. Гөлсинә миңа бер рәхмәт һүзе генә әйтә. Рәхмәт дип язһагыз, шул миңа yetkән дип яза торгайны. Безнең әле адакы тапкыр сентябрьнең уртаһында без мин WhatsApp'та аңа ебәрә башладым, объявление бер кешеләрне сакырып ебәргән вакытта аңа ебәрәм. Кил безне төшер дип әйткән юк. Без Шаймуратов генерал буенча флешмоб оештырдык, безнең флаглар белән сыгып полпресның алдында. Һәм ул килеп китте, ул килгәс, без әйтәбез, качественно, яхшы, профессиональный видео буласак. Һәм безне төшерделәр менә бер аярым элек булып сыга бит сентябрьдә. Матур итеп өйрәтеп, шулай торып, булай торып, дигәндәрәк бар, бундарак бар дип аңлатып, бүтәбезләр матурлар куеп, эшләп я башлана ирләр, без сәйсергә кергә тиешнек. Мәйтәм Шамил әйдә безнең мәтигез юк дип башыңа һелкәнләр, кайтып китте ул. Менә шулай итеп йөренә. Килеп эшләйдә, сакырабызмы юкмы, биргән бүтәнләр ебәрәм, килеп эшләйдә, кайтала, безгә мәйтәм итендә видеоны почтага ебәрә. Һәм Одноклассника бүтән безнең концертлар Шамилдыкка. Бүтән һаван туйдан безнең отдельно безнең блокта Актирмә, башкирский коллектив Актирмә дип бүтән җирдә уның матур фильмнары торып калды, аларга ие бер кино эшләрлек. Безнең турыла ул зур гына бергә архив калдырды. Шуның өчен без уны буңгатан без уны үдебезнең туганыбыз һәм якын күрә башладык, чөнки безнең һәм бушлай йөргән кешеләр безнең заманда юк. Зур рәхмәт, менә татар халкына рәхмәт әйтәм, Мәскәүнең татарларына. Бүтәнләр һәм әлбәттә Шамилга без зур рәхмәтлебез. Менә йырлап та күрһәтерлек дип ярамай икән. Менә бүтәгә дә сакырабыз 15 февральдә безнең зур концерт була, безнең 5 еллык була. Южный Бурта була концертный зал Лирала безнең быел булды. 2 ел менә шул 20 елдан башында безнең отчетный концерт була. Барыгыз була сакырабыз. Килегез безнең һәр вакыт бушлай эшләйбез. Шамил абыны мин яхшы как с профессиональной стороны бергә тындым ярты ел. Былай беләй инде бер 6-7 ел там назад. До этого тоже аның кинолары. По идее, Шамил абый, скажем так, хәзер айталар бит блогерлар дип. Хәзер блогерлар миллионник подписчиклар дип. У Шамил абый, если был бы блогер, ул инде блогер 90 елдар иде. Аның подписчиклар, если ул эшләсә иде, как вот меркантильный вот блогерлар, алар бит чисто, скажем, күбесе инде наигранно, просто из себя шундай корчат, что алар шундай боятся, шундай халай үтсен, ниләр үтсен, из себя как бы выворачивать нутро. Шамил абыга бер ни ул кирәк иде. Ул был шундай үзе по натуре. Анарга вот блогерлары шуны нәрсәсе, ул инде 90 елдан әйтәм бит. Кеше, который безгә кайсы калдырды, скажем, пласт истории, который запечатлен в кинематографии. Әйтәм, язучылар бит бар, язучы, бу язучылар моның безнең була татарларның тормышын, тарихын 90 елдан алып, менә бу көнгә тәлим Шамил абыйның язган төрле инде кинематографияны сыгайталар бит дә. Менә абый әйтте бит, Шамил абый дер, профессионал дер во всем вопросе. Почему? Ол барайды сабантойга да, ол киләйде концертка да, ол сыгайды манифестацияга да, ол сыгайды балалар бакчасына да инде концертка, ол бөтен җирдә иде. Шамил абый бөтен җирне, бөтен халыкның
нинди районда болсын, бүтін жерге қайын біле, кіші, қайда бит әлде интернет тақасы вақытын оқиды. Шол вақытлардан қайда бүтін сабантуыларда ол бүтін үстіндейді. Можно Мәскәүнің 90 жылдан шынып тарихын бағырға Шамил абының видеоларынан. Это аны керек, иншалла, біз Шамил абыға мен әттім. Шамил абы, давай шли біз блогерлар бүтінісі. Ол бит сейчас модно, яшәріне давай будем прям. Он мені айтар білесің мәселе. Ал телефон дер, и мені абынысы қайтты, и сразу әтті, мәлі шынды камера, шынды наушилар бүтінісін досконально алып берді. Ал да дер, и болды, мәлі сіңа блогер дер, и сөйле, әтім Шамил абы, сен опыт көбінде, сен не то, что сен профессиональный блогер во всем. Давайте шли біз, сен шынды яқшы репортажларың, нелерің, халыққа интересно, сенің көп соққанларың халыққа етмәді бит. Халдық бит, көбісін көрмеді, аның архивында, ол архивларны көтеруге керек. Ол архивларны керек задокументировать обязательно. Это вот будет біздің халықтың тарихында. Мәскеуде тұра почти что миллион татар халқы. Ол бит миллион татарның миллионнан да больше қасының көбісінің тарихлары, қастары үзлерін көрелер, үзлерінің абыйларын, апаларын қастары вафат болды енді. Шынардан оның бит шол материаллары Шамил абы ол үзе если айтырға тарихшы деп айтырға может. Кеше тарихшы, қасы тарихшы язған, бұл тарихшы видеозаписылар. Бар бит әне бізде недавно мана как раз Рустам абыда біз соқтық первый татарин, который запечатлил как бы, да, испытание Махмутов Рафиков. Да. Біздің, да, Шамил абы, это, скажем, да, такой вот кеше, который запечатлил полностью развитие татар конца 20-го и начала 21 века полностью ол. Аның видеосынан бағы бола, біздің нитсек татарларыбыз сүкай көтерілді, нитсек қайда асқа түшті. Есе аңшы. Шынардан, Шамил абы, ол мұнда келгенде, шынды зор кеше, ол всегда сыпчевый, иманлы, атырғай, иманлы бетінде, біз айтмайыз ұғынайынды, да, кеше иманлы. Иманлы, это значит кешенің рухы, кешеліке, оның позитивныйды. Ол яшкеде, сөйләшәйді қарт кеше біләнді. Анарға не был эксцессов, мана, бусы президент, бусы дворник, ол бүтін үсіне относился как одинаково, шол кеше, шол сәрхамдылы. Шардан атамид. Шамил абының керек, мана бүтін жазған видео материалларын жиып, обязательно. Аны керек сақларға и не то, что сақларға, аны керек как-то собрать и запечатлеть. Это жизнь татар. Задокументировать и показать біздің тарихымызны. Шамил абы арқалы. Если кеше вафат болды, аның бит шол зор үшін инде қалдырбай арамын. Ол бит эшләде бір тиінсіз кемнәдер апатты бит. Бір ақша шардан. Если шынды яқшы іші, кейбірек керек біз ол кеше, скажем так, әлде бізген айт, аның біләбіз кем екенін бұл вақытында біз сіләктердік. Бізге діләйдеуін интересно. Ну, біздің келетсек балаларыбыз, нұқтарыбыз, аларға это огромный будет, как бы, информация, пласт истории. Шынардан. Біз, да, айтамын, урна жимақта болсын, Шамил абыны. Я, как бы, скажем так, мен могу айтырға, этот человек, ученый, видеорепортер, вот так скажем, да, который, он ведь не просто так барайды, түрлі мероприятияларға, он ведь, значит, себе держал, для кого-то он запечатлял, всегда писал. Если был бы для ақша түсінінде, ол айтырды, да, онда, сатырмы или интермеде, он, значит, понимал, что это материал необходим. Біз айтатармыз, кто не знает своего прошлого, у тех нет будущего. Шынардан. И мана, абы айтты тоже. Мана бізде, как бы, шосы, нашар, бізде вафат болғанын. Шынардан керек. Нендер, кіцкіне депутат мен әсе болса, вафат болса, бүтін Россия 3 сағат ішінде біле, бүтін газетлар, нелер, қайдағына мұсық ме? Біздің татар газетларымыз бар, татар интерпорталларымыз бар, конгресс, татар России бар бит. Бізге керек, бүтін сөзі білмеске, шалтыратырға, Всемирный конгресс татар, вафат болды мана шынды кеше, пожалуйста, опубликуйте. Біздің халық үйінде отырған қазір интернетта көбеміз. Шынды, который, скажем, интернет, телевидениеға, газетларға көбірек халық білсен. Аңды кештеріне керек бізге с почестью. Да, кетерер, ну, инде болмады с почестью отправить, но керек әлі бізге как-то собраться и кешенің показать біздің халыққа аның ценностен, что бик кеше был зор кешеде. От того, что простой кеше, это не значит он, как бы, не какой-то чиновник, депутат, как они апатты бит. Столько пафоса, но от них халыққа бит яшылығы әс. Шамил абыныкай простой видеорепортер болса да, алхамдулилля. Шардан рахмет үзіңізге, шынды яқшы
kits gününe, cuma kits gününe ifke algandı. Biz onu sağınıp bana bugünkü sekinge meclis ütkerdik. Biz onu unutmuyoruz. No şu sılca. Çınbarında aytamiz bana ölüp giteler. Meskevde de bir koy vakitte ölüp gite, özünün bir patisinde bilmeysen. Morttanı alıp da giteler. Onun bilen niçe aytkanda bekirleşirge de kalmıyor. Şimdi mümkünlük yok. Şola bir da. Bizge bana yüzü bizge gerek çınbarlığında birge dost bularga, yüzü bizning milletimizni yaratırga. Birge dost bulup yaşarga. Mana Berkat Garay nindi şegerin söyledi. Dürüst o akıllı sözü. Tatarның тамыры нык булырга тиеш. Казан һәм Мишә татары дип аерылып тутырырга ярамый. Без барыбыз да татарлар. Татар башкортны сугыштырып ясмак. Менә шул вакытта татар була. Hazır biz sizge tuğanlar bir şiir yaşasın tuğan til degan şiirini söylep gitar. Yaşasın tuğan tilim. Katlavlı dünya karşında. Yaşasın tuğan tilim. Çeksiz Türkiye dalasında. Til bergen bizge bilir. Şul tilimde tuğan ilde bik köp jırlar yazılgan. Balaçaktan işitilgen, yüreğime sızılgan. Tatar tili, Bulgar tilim, köp tillerini yaklagan. Tatar tili, Kıpçak tilim, zor tillerden kalmagan. Altın Urda hanları, Uruslarını yaklagan. Livon, Tifton gaskerinden, düşmanlardan saklagan. 100 tillerge bülseler de, bitmesin gaziz tilim. Bitirebiz deseler de, yaşasın tuğan tilim. Birge, dost bulup, yaşasın bizning tuğan tilimiz. Bağlarımızın, ıklarımızın öğrettik. İslam dinine kuvvet bir, İslam dininin şu izgi mirasını bizge, tükmi, şeşmi, gasırlar bu getirgen imamlarımızga, indi dini ruhanilarımızga, kim bulgar rahmetlerini, faziletini nasip kıl. Barakallahu lana fil Kur'an-ı Azim, nefagana ve iyyakim bil ayati ve zikril hakim, ve estağfirullah lisairi cemaati muslimina, hadirin ecma'ina, innehu huvel gafurur rahimul, cewadul kerimul, aliyul azimul, sami gıddıga, Allahümme tekabbel. Rahmet.